Безнең телерадио компания Русфон Хайрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга ярдәм акциясын дәвам итә. Бүген 9 яшьлек Ислам Мустафин тарихы. Ул сәламәт булып туган, 2 яшендә табиблар аның баш миендә шеш тапканнар. Хәзер балага тернәкләнү курсын узарга кирәк, ул кыйммәт тора. Гаилә бездән ярдәм көтә. Әтисе белән туп тибеп уйнау, әлегә бу кечкенә Ислам өчен уйный ала торган бердән-бер уен. Аңа 9 яшь. Авыру борчымаса, ишек алдында башка малайлар белән бергә футбол уйный алыр иде. Ул сәламәт булып туды. 2 яшьтә балалар бакчасына йөри башлады. 6-нчы көнне бакчада көйсезләнә башлаган. Тешләре чыга дип уйладык. Хастаханәгә илттек. Аппендицит диделәр. Аны алдылар. Аннан 2 атнага аңсыз ятты. Ислам аңына килгәч, табиблар аның баш миендә шеш ачыклаган. Шулай итеп, яшәү өчен көрәш башлана. Шешне 2016 елда алалар, ул тернәкләнү курсын уза. 2018 елда авыру кабат үзен сиздерә. Берничә операция ясыйлар, терапиyaдан соң терелүенә өмет туа, һәм 9 ел эчендә Ислам беренче адымын ясарга мөмкин. Тернәкләнү вакытында без хәрәкәтне көчәйтү өстендә эшләячәкбез. Ул мөстәкыйль терәк янында басып тора алсын өчен. Шуннан соң гири башлау турында кайгыртабыз. Хотя бы, чтобы научился самостоятельности уж. Ул үзе аякта басып тора алса яхшы булыр иде. Ул әлегә үзе заводтан су да чалмый. Без эшертәбез. Ләкин гади балалар өчен бик гади булган нәрсәләр дә Ислам гаиләсе өчен бик кыйммәт. Гаиләгә ярдәм итү өчен 55-42 номерына дети сүзе белән SMS хәбәр җибәрергә кирәк. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфон сайтларында. Чулпан Амирей, Эльмира Җәләева, Татарстан яңалыклары, Азнакай районы.